воспитатели, ветераны, работники управления образования, разрешите от имени всех ознакомиться, от имени всех руководителей поздравить вас с профессиональным праздником, с Днем Учителя от всей души. Я хотел поблагодарить вас за прекрасную совместную работу, за золотое благородное сердце, за то, что вы делаете, что вы воспитываете, учите наших детей. Бигзу рахмет сезге, бүтін әтиенилер исеменнән, бүтін азнакайлар исеменнән. Чынлап сез безнең иң хөрмәтле кешеләребез, табибларыбыз, укытучылар, алар инде шәһәребезнең, районыбызның иң кадерле. Спасибо вам за ваш труд. Учитель русского языка и литературы школы номер 1 города Азнакаева. Спасибо на сцену. И только мы плечо к плечу врастаем в землю. Горит и кружится планета над нашей родиной дым. И значит, нам нужна одна победа, одна на всех. Мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессильно. Сомнение прочь уходит ночь отдельный. Устав всенародный. Он связан с безмерной признательностью и искренней благодарностью. Кадерле укытучылар, тәрбиячеләр, өстәмә һәм һөнәри белем бирү педагоглары, хезмәт ветераннары. Тормышта һәркемнең зирәклеге, күңел байлыгы, ирен белеме аша дөньяны танып белергә һәм киләчәкне күз алларга өйрәтүче мөхтәрәм кешесе, укытучысы була. Нәкъ менә укытучының һөнәри осталыгы, үз эшенә бирелгәнлеге, кешелеклек сыйфатлары аша бала язмышы, районның киләчәге хәл ителә.